Исәнмесез, минем шаян дусларым. Сезнең белән мин шаян рәссам. Кабат очрашуыма бик шатмын. Бүген нәрсә ясарга өйрәнербез икән дип мин 10 ел буе уйладым һәм уйлап таптым. Бүген без сезнең белән 8 аяк рәсеме ясарбыз. Димәк, эшкә керешик. Маркер белән зур ярым түгәрәк сызабыз. Бу 8 аякның баш өлеше булыр. Менә монда күзләр ясыйбыз. 8 аякларның күзләре зур була. Күзләрне инде без сезнең белән ясарга өйрәнеп беттек. Әйеме? Әйе. Түгәрәк уртасын маркер белән карага буйбыз һәм күзләрнең өске аскы өлешләренә менә шушындый керфекләр ясыйбыз. Нинди серле күзләр карап тора безгә. Ярым түгәрәкнең аскы өлешеннән ян-якка менә мондый сызыклар ясыйбыз. Алар берничә, ягъни 8 булырга тиеш. Минем рәсемгә охшатып ясарга тырышсагыз, бик матур килеп чыгачак. Менә бу аяклар. Алар баш өлешеннән китәләр. Ә инде баш өлешен менә шушындый түгәрәкләр белән бизик әле. 8 аяклар йомшак тәнле, төрле якка бөгелә, сыгыла алалар. Алар диңгез төбендә яшиләр. Үзләренең яшәү урынын ташлар арасында, диңгез төбе мәгарәләрендә ясыйлар. Диңгез төбен төсенә карап, үзләренең төсләрен дә үзгәртә алалар. 8 аяклар йырткычлар исәбендә. Ризыкларын агу белән үтерәләр һәм җайлап кына ашыйлар. Без аякларына менә шундый түгәрәкләр ясап чыктык, ә башына бантик ясыйбыз. Нинди матур 8 аяк кызы карап тора безгә. Инде хәзер буяу эшенә керешсәк тә була. Алты салабыз һәм башын буй башлыйбыз. Сез аңлагансыздыр инде. Әгәр дә без карандашны каты басмый тиз-тиз буйбыз икән, буяу матур булып тигез төшә. Әмма игътибарлы булыгыз. Ясап куелган түгәрәкләр эченә керергә ярамый. Ә мин сезгә 8 аяк турында сөйләвемне дәвам итәм. 8 аяклар җылы суларда яшиләр. Шуңа аларны тропик киңлек суларында күрергә була. Аларның зурлыклары һәм авырлыклары төрлечә. 12 сантиметр озынлыктагылар да, 3 метр озынлыктагылар да бар. Беренчеләре 50 грамм булса, ә икенчеләре 50 килограммга җитәргә мөмкиннәр. Карагыз әле, нинди матур килеп чыга безнең 8 аяк кызы. Хәзер 8 аякның бантигын без сезнең белән яшел төскә буйбыз. Ә буялмый калган түгәрәкләрне әйдәгез әле коңгыр төскә буйык. 8 аяклар төнгә аучылар. Ә көндез яшеренеп кенә тирә-якны күзәтәләр. Аларның зур күзләре диңгез караңгылыгында да күрергә яраклашкан. 8 аяклар агыла. Кайбер төрдәгеләре хәтта кеше өчен куркыныч та булырга мөмкин, чөнки агулары кешенең сәламәтлегенә зур зыян китерә ала.
8 аяк рәсеменең тирә-ягына билгеле бер тәртип сакламыйча гына менә шушындый түгәрәкләр ясап куябыз. Диңгез төбендә билгелик. Бу инде 8 аякларның төп яшәү урыны һәм аны көрән төскә буйыбыз. Карагыз әле балалар. Безнең су күренми бит. Ул нинди була? Кызыл? Юк, зәңгәр су. Әйдәгез әле су бераз күренеп торсын өчен, тиз-тиз генә кулны кагаздан аермыйча, зәңгәр су төсле карандаш белән кагаз битен буяп чыгабыз. Буламы? Я, ничек? Матур чыктымы? Сез ни әйтерсез? Минем рәсемем бик матур килеп чыкты. Мондый матур 8 аяк кызын тагын кайда күреп булыр икән? Кадерле балалар, минем белән булганыгыз өчен мин сезгә зур рәхмәт әйтәм. Һәм киләсе очрашуларны зарыгып көтеп торачакмын. Сау булыгыз, минем нәни дусларым.